Мәулә кылый, хикмәте хаким. Рамазан айы кәлди адәмләре, Мөхәммәдкә өммәт булган яранләре, руза намаз фарыз белгән пак җанләре, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Рамазан рузасын фарыз белгел, руза тотып фарыз белеп фитра биргел, рузаның вакытын белеп сәхәр торгыл, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Тәрәвих хак рәсүлнең сөннәте бел, җәмәгать булып йыглашып тәрәвих кыл, сөннәт тотып Мөхәммәднең өммәте бул, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Мөхәммәдиең Әбүбәкер яры гари, Гомәр әл-Фарук ирде шәһәр яры. Госман, Гали, Мөхәммәднең диндарлары, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Хәсән берлә Хөсәйн ул ике шәһид, дин юлында икәвесе ике рәшид, хак юлында җан биреп булды шәһид, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Хак рәхмәте булсын җөмлә имамлары. Вир салават хак хәбиби күрәнләре, 33 мең сәхабә ул яранләре, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Илаһи, коткар безне тамугын дин, сен саклагыл бары шайтан камугын дин, рәхмәт өмид итәр без капугын дин, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Илаһи, рузи кыйлгыл җәннәтеңне, өстемезгә сачу виргел рәхмәтеңне, дөнья ахирәт һәмрах кыйлма михнәтеңне, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Рамазан аендадыр кыдрәт төне, уяк торып йыглап тәүбә кыйлгыл көни, хак рәхмәте күк дин инәр белгел муни, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Илаһи каләмнәрнең султаны сән, тәнемездән чыкка бер көн бу газиз җан, ахыр дәмдә рузи кылгыл безә иман, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават. Рамазан айы килсә, Мәулә кылый бел. Кыдрәт төне бу айдадыр, аңлаю бел, уяк торып, хак каршында гамәлен кыл, хак хәбибе Мөхәммәдкә вир салават.